Болашақ бәхетле болғандағына келешегіміз үмітлі. Татарстанда балалар сілетін кішкенеден ашу, әманы өстіріге ярдәм ету үшін шартлар жетерлік. Конкурсларының санығына да 100-ден артып кете. Олар арасында Болашақ халықара жер конкурсы да бар. Әлігі шара башқаларынан қойсы яғы білен үзген. Жауабын хабаршыбыз Мөршидә Жихан біле. Төп бүләк клип узган елгы Болашақ конкурсы җиңүчеләре Хәсите триосы. Әлеге төркемдә җырлаган Рената Шәфигуллина фикеренчә, әлеге җырның эшкәртелеше яшьләргә дә ошый. Быел да яшьләргә ошарлык ачышлар күп була дип ышандыра оештыручылар. На нашем конкурсе могут принимать участие все дети, независимо от национальности, независимо от... Безнең конкурста теләгән һәр бала катнаша ала. Без шикләмибез. Һәр бала үз туган телендә чыгыш ясый. Шулай ук конкурста сәламәтлеге шикләнгән балалар да катнаша ала. Алар өчен аерым номинация бар. Монда балалар акча түләмичә катнаша. Ул да бик мөһим. Нигезләмә буенча яшь арасы гына шикле, 5 яшьтән 16 яшькә кадәр. Әмма ансамбль белән бергә качак бик кичкенәләр дә катнаша. Әлбәттә, искәрмә буларак. Изгелек янәшә хәйрия фонды җитәкчесе без һәр баланың сәләтен ачырга тырышабыз дип белдерде. Вы знаете, в рамках нашего благотворительного фонда «Добро рядом» мы проводим этот вокальный конкурс уже второй год. Добро рядом хәйрия фонды кысаларында без бу конкурсны 2нче ел уздырабыз. Балаларның талантын үстерергә ярдәм итәргә кирәк. Конкурста катнашырга килүчеләр өчен уңай шартлар тудырырга тырышабыз. Аларга бик кызыклы программа әзерләдек. Остаханәләр дә оештырабыз. Туристик маршрут та сайладык. Балаларны сәяхәттә иттерәбез. Ә иң мөһиме, финалистлар өчен бик кызыклы лагерь оештырырга җыенабыз. Быелгы конкурска Татар конгрессы бишек җыры дигән яңа номинация тәкъдим иткән. Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы мәгълүмати ярдәмче, шулай ук Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының гражданлык җәмгыяте үсеше өчен бирелгән гранттан да Болашакка өлеш чыгарылган. Дөресен генә әйткәндә, мондый масштаблы конкурсны хәйрия акчасына гына үткәрү мөмкин түгел. Гаризалар бирүчеләр саны 300-дән артып киткән. Әле 31 мартка тагын артуы ихтимал. Заявкалар бик күп, Аллага шөкер. Беренче халыкара фестивалендә, конкурсында. Анда да бик күп кеше иде, бик күп заявкалар булды. Кем килә алмый офлайн, без аларны карыйбыз онлайн. Алла бирсә. Шуңа күрә гала-концерт булачак. Һәр бала үзенчә талантлы дип исәпли Болашак конкурсының жюри әгъзасы Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова. Шушы үзәккә генә дә күпме бала килә, вокал дәресләр ала, халыкара конкурска әзерлексез килергә ярамаганын балалар да аңлый. Bütün конкурслар минем өчен бик мөһим. Мин Тоскопернан сезгә хәзер бер үзек җырлап күрсәтәм. Io dei sospiri tenerimano tanti. Болашак кебек халыкара статуска ия булган конкурслар аша мәшһүр җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Авзаловларга алмаш буын әзерләнә. Мин бiyim, мин җырлыйм, мин әнием өйрәтә. Конкурслар бик күп. Ләкин Болашак ул аерылып тора үзенең мәрхәмәтлелеге белән, ихласлыгы белән. Монда килгән бала бүләксез, матур сүзсез калмый. Монда шундый яхшы җитәкчеләр, шушы конкурсны оештырган Радик Мухарлямович аерым рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур эш алып бара. Төрле регионнардан балалар килеп үз телендә җырлый ала. Бу бит зур нәрсә. Үз туган телендә. Монда шикләр юк. Менә бала ничек табигатьтән, ничек яралган, ничек тели, шулай үзен ача ала. Башка фестивальләрдән аермалы буларак, Болашакта катнашучыларның репертуары ирекле. Теләсә нинди телдә җырлау мөмкинлеге бар. Коль я оказалась в этом жюри, то для меня, как для прежде всего, не просто музыканты-исполнители. Балалар конкурсы жюриына эләккәнмен икән, барыннан да элек музыкант һәм башкаручы буларак кына түгел, ә педагог һәм ана буларак та бәя бирәм. Бала сәхнәдә үзен иркен хис итәргә тиеш. Табигый, жюри әгъзасына ярарга тырышу калыплашкан, ә бу конкурста андый калыплар булмас дип ышанам. Әлеге конкурс балалар күңеленә хәер хаклыгы, талантын күрсәтү мөмкинлеген бирүче игелек өләшүче мәйданчык булып кереп калсын иде.
Беренчесе онлайн үтә, икенче тур 13-14 май көннәрендә Әкият балалар үзәгендә уздырыла. Ә бәйгенең гала концерты 15 майда Казанда булыр дип көтелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.